Сәлем қызлар, малайлар. Сіз әкият тыңларға әзір ме? Әзір болсаңыз, әкиятімізді башлайбыз. Бүгін мен сізге Қытай халық әкиятын сөйлеймін. Бұрын заманда кең басу ортасында яшагенде бір шикіртке. Тағы таш арасында бір маймыл яшаген. Шикірткәдән ул бик көнләшкән. Син бик бәләкәй. Шуңа күрә син тауда яшәргә тиеш. Мин басуда яшәргә тиеш дигән маймыл. Мине әнием шушы басуда үстерде. Шуңа күрә мин монда яшим. Бүтән җиргә китергә җыелмыйм дигән шикерткә. Алайса әйдә, көрәшеп карыйк. Кем җиңә? Шу басуда яши дигән маймыл. Икенче көнне маймыл үзенең дусларын җыеп басуга килгән. Һәр берсенең кулында таяк икән буларның. Эй, син кая? Сугышырга вакыт! Маймыллар барысы да бергә кычкырганнар. Ашыкмагыз дигән шикерткә. Үләннәргә шык төшкән бит. Кояш бераз күтәрелсен, шык кипсен дигән шикерткә. Шык төш җиткәндә кибеп бетә. Маймыллар кояшка карый, арып бетәләр. Ниһаять, шикерткә киреп чыга. Киреп чыга да иң алдағы маймылның борынына куна. Икенче маймыл күреп борынына китереп суга. Теге маймыл нишләсен инде? Борынын тотып егыла. Ай! Теге шикерткә икенче маймылның борынына куна. Анда нәрсә булган дисезме? Әйе, өченче маймыл теге маймылның борынын ачыга. Бу маймыл да борынын тотып егыла. Шикерткә бер маймылдан икенче маймылга сикерә тора. Маймыллар борыннарын тотып егыла торалар икән. Иң ахырдан бер маймыл гына басып калган. Ничек? Кайсыбыз көчле дип сораган шикерткә. Басуга күчәсең килмиме? Юк, син җиңдең. Син басуда яшәргә тиеш дигән маймыл. Һәм маймыллар борыннарын тотып елый тауга киткәннәр. Әле дә булса шикерткә басуда, маймыл тауда яши икән. Менә шулай дусларым, кеп-кечкенә шикерткә бер көтү маймылны җиңгән. Шикерткә аларга караганда акыллырак булган. Бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз!